Barchamızın көз алдында yemlendi Jalil, üstü, heykel Jalil rahmet aytib, selamli, ayak üstü. İstemizin hürmetli televizor qarovchilar hem studiyamiz qonaqlari. Bugün bizde giroy şair Jalil ismine top tushirmishi, onun kibik zo'r darajalarga erishib yashovchi Jalillilar qonaqqa keldi. Aydagiz ular bilan yaqindanroq tanishaylik. Jalil bistesinde uzuşu medeni şaralarını uyuşturuşu, Tataristan'ın medeni kazanışlar için medali iyesi, medeni sektör müdürü Neviye Gatiyatullina, neftçi operatör Raile Mannanova, bugünkü günde layıklı yolda buluğa qaramasdan Ak Qalfaq Tatar Xатын Qızlar uyuşmasının Jalil бүлікшесінде жетекші вазифаларын башқарушы Güzeliye Garipova. Müsenler misiniz hürmetli oyuncularımız? Biz sizin bilen bugün birgeleşip 22 sorauga cevap табырга тиеш булабыз. Сорау менен, жауап сізден. Сорау яңгыраганнан соң жавапны кайсыгыз белә? Шул беренче булып тимәгә баса. Кем тимәгә баса, шул инде җавап бирә. Дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Әгәр дә сезнең арада җавап табучы табылмаса, җанатарлар сез ярдәмгә килә аласыз. Дөрес җавап бирсә, ул 1 балл эшли. Ул баллны үзе җанаткан уенчыга бүләк итә ала. Бездән башлаткыч тапшыруыннан Айдар Файзрахманов ның җырлары Олы юл әйтте концертынан турыдан-туры язып алынган дискын ота алачак. Уенчыларыбызны тапшыру ахырында Татарстан Яңа Гасыр телекомпаниясе әзерләгән бүләкләр көтә. Инде тапшыру ахырында иң күп балл туплап, супер уенда да катнашып, аны да җиңеп чыкса, Татарстан Яңа Гасыр телекомпаниясенең төп бүләге автомобильгә ия булачак. Игътибар экранга. Өстен асқа бірінші сан 5 хәрефтен тұрған сөз. Татарстанда 1964 елның 25 мартында ұйышқан бисте. Бірінші болып Рая ханым һәм Jalil дұрыс жауап. Бұйыл біз Тассырның 100 еллығын бәйрәм итәбіз. Әйбет. 2020 елның 27 майында Тассыр ұйышу турындағы декретқа қул құйылуға 100 ел тула. Шушы Jalil бистәсе шул чорда барлыкка килгән бисте. Бүгенге көндә ничә яшь була? 55? 55 яшен тутырган улуг матур юбилейын тутырган бисте. Ни өчен Jalil? Шуннан башлыйк әле. Муса Jalil бийек шагыйрьнең исемен мәңгеләштерү ниятеннән ясалган. Аның кебек, Муса кебек кыю булсын аның җегетләре. Муса кебек туган илне яратсын, патриот булсын дип, шуның өчен Муса Jalilне сайлаганнар безнең нефтчеләребез. Машар урынга Jalil исемен бирмәсләр. Дөрес. Әйе. 64 елда исем бирелә. Моңа 53 елда битендә безнең шагыйребезне реабилитация була, герой исеме бирелә шул вакытта bütün bir defterler табылган нәтиҗәдә менә аңа герой Советлар Союзы герой исем бирелә, Ленин премиясе бирелә. Аңа шуның нәтиҗәсендә пароходлар барлыкка килә. Менә инде төп бирелүе шушыны күтәрү максатыннан, данлау хөрмәтеннән Мамаков дигән райком секретары була Сорманда. Jalil поселогын бу хөкүмәт дәрәҗәсендә эшләнә бит инде исем кую. Сорман белән Морбаш арасында зур гына аланлык баранда, зур булынлык дип әйтегендә. Менә шунда куймакчы балалар иң беренче Jalilнең поселогын урнаштырмакчы балалар. Менә моңа райком секретары Мамаков бик нык каршы чыга. Ни өчен? Нефт булгач пешерәгә бараның. Анда теләсә кайдан килә яшьләр, иратлар, Сорман авылына топ төшәргә, может, тәртипсезлек булырга, менә шул гап-гади житейские проблемы дип әйтим, менә шул аркасында шунда риза булмый райком секретары каршы булгач, менә хәзерге урынаның бик матур булынны ул Урсалбаш авыл колхозына кергән җирлек шәшүлек җирләр була ул булынныклар. Менә шунда Jalil поселогын айнаныклап. Нигез салына, әйме? Һәм Jalil нефт идарәсенә дә матур юбилей даты бит әле. 60 булды, 19 елда Jalil безгә 55 ел. Менә шундый безнең күркәм матур юбилей елы. Юбилей даталар әйме? Сезнең яхшы бигрәк тә Тассыр уйышуга 100 ел, 55 ел Jalil бистәсенә. 75 ел бөек җиңүгә. Әйе, 75 ел бөек җиңүгә, 60 ел Jalil нефт идарәсенә. 90 ел районыбызга җырлы моңлы Сорман районына 90 ел. Әйе. Бүтән бәйрәм сездә икән бу ел. Әйбәт. Шуңа күрә бу бәйрәмне былтыр бик матур итеп җиренә җиткереп үткәрделәр. Элек эшләгән, беренче елдан эшләгән ветераннарыбызны чакырдылар.
шул хәтле олы артистлар чакырып, Җәлил бистә безне бик матурладылар, бизәделәр. Шул хәтле күркәм, матур бистәгә әйләнде безнең. Президентimiz да килде. Шулай ук былтыр шундый истә кала торган безнең ел булды. Менә шушы матур иттереп бизәделәр дип Рәйлә ханым әйтте. Чынлап та бездә Җәлил бульвары ачтылар. Матур иттереп ял итә торган урын барлыкка килде. Һәм шулай безнең фонтаннар ачылды. Biz davam etamiz alga taба. Üstten asqa 2-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Татарстанның ире нефт сәнәгате үзәге. Тимәгә басты Гүзәлия ханым һәм Әлмәт. дөрес җавап. Әлмәт. Сарман районында шундый исемдәге авылда бар әйме? Иске Әлмәт дип атала. Әйдә, Җәлил бистәсен кемнәр белми кая икән, Сарман районында икән аңладык инде, кайсы районнар белән чиктәш безнең. Сарманнан 30 километр, Ознакайдан 30 километр һәм Әлмәттән 30 километр. Зәйдән дә ерак түгел? Зәйдән дә ерак түгел. Зәйдән дә шул чама инде. Шул уртасында отырган шуңа күрә бөтенесе яратып киләләр безгә. Әмислиндә якын. Бик матур тау башында, рәхәтләндереп саф һавада гөрләтеп яши безнең халык. Siz үзегез кайсы яклардан, кайсы як кызларысыз? Тумышы белән Башкортстан, Дүртөйле районы, Яңа Биектау авылы кызы. 79 елны мәктәпне бетергәннән соң мәдәният йортында эшләп алдым, клуб мөдире булып. Аннан соң иде мине теге яшьлек шәһәре КамАЗ үзенә чакырды Чаллыга. Чаллыга килеп 80нче елда менә заводларга эшкә урнашып, 7 ел эшләп, шунда заводта тормыш иптәшем белән танышып, Илдус белән өйләнешеп, җырлы Сарманга кайтып киттек. Гайбәт. Әлмәт районы Сіле авылында туып үстем. Опам, абыем булды, бер туган булдык, мин төпчеге. Мәктәпне бетердем, 1 ел сыйыр саудым, алдынгы сыйыр савучы булып, Әйдә алкышлыйга ит. Әле кичә бер көнне дә авылда документ табып кайттым, ударник коммунистического труда дигән кыягазым бар минем, бер корышкым бар. Менә Бүгенге көндә нефтче оператор. Бүгенге көндә нефтче оператор булып эшлим Җәлил бистәсендә. Охшашмы бу теге алдынгы сыйыр савучы белән һәм нефтче оператор? Анда да калышырга җыенган юк инде. Алдынгылардан Аллага шөкер. Яхшы. Сез кайсы яклардан? Мин алай читтән килеп тормадым, мин төп Сарман районы кызы, Яңа Минзәләбаш авылы, безнең Җәлил бистәсеннән 2 километр. Мондый чактан инде аның төзелгән хәтерләм бик әйбәт хәтерләйм. 5 тиен акча алып җигрәдерик шул авылга шәһәргә. Шәһәр дип барадырык инде. 5 балалы гаиләдә үстем мин, 2 кыз җигет үстек. Авылда әти-әниләр колхозчы. Минзәләбаш урта мәктәбен бетердем. Аннан мәктәпне бетергәч инде миңа туры килде. Әниләр җибәрмәделәр укырга. Кем карый балаларны? Столовыйга, ашханәгә эшкә керттеләр учеником. Төп һөнәрем китапханәче булды. Ала бага мәдәният училищесын бетердек, аннан институтура, монда мәдәният институтын бетереп 33, почти 34 ел гомерем Җәлил китапханәсендә мөдир булып эшләдем. Зур коллектив, әйбәт коллектив тупланды. Әйбәт китап. Үземнән башланды китапханә, менә мин булгач ачылды. Мин башлап киттем дип әйтәм. 12 китап белән башлаган идек. Булма тотып алып кайтканым районнан 36 мең китап туплап фонд. Шуңа күрә сезнең каршыгызда монда мин китаплар күрәмдер дә инде. Дамир Гарифуллин бар безнең. Үзе теләп сезгә сәлам әйтеп шушы китапларын бүләк итте. Яңа китаплары, соңгы чыккан китаплары аның табадан яңа гына чыккан дип әйтәм. Дамир абыйның китапларын тапшырды. Кабул итеп алдык. Рәхмәт. Менә Тасырның 100 елы уңайнан чыгарылган тәлинкә бу, әйме? Бу бүләкләр моны безнең Ак Калфак оешмасының бик актив члены, минем классташым, достым дип әйтәм инде, Галия Абзалова. Шуның эшкә ул шулай ук менә хәзер бик заманча, бик модага кирип китте, менә көндәлектә бүләк итә. Менә бу роза чәчәкләре, бу төнгә яктырткыч дип әйтәм, светильнигендә яктырткыч. Моны минем Муртамакта кудагыем Розалия җибәрде. Сезнең тапшыруга бүләк итеп барам ишеткәчтен бик матур була, ул кеше белән янып тора ул. Зур рәхмәт. Менә монда пешкән роза, бу инде безнең фирменный дип әйтик, монда роза чәчәкләре пешерәбез без туйларга, никахларга, бәбәй туйларына. Кичә мин инде җырак җылдар ваталар дип уйладым да, аны менә минем кызым монда. Ул
пішірді бүгін олап келді шопан. Зор рахмат сізге. Бик зор рахмат. Шул хәлле күчтәнәчләр белән килгәнегез өчен, әлеге күчтәнәчләрегез өчен бер балл сезгә. Рәхмәт. Үзәлия ханымнан соң өстисем килә. Китаплар турында чынлап та Дамир абый, ул безнең яраткан язучыбыз һәм инде безнең Җәлил бистәсендә яшәп иҗат иткән шигырь язган шагыйрәбез, язучы Рухия Ахунҗанова Фахразый кызы шулай ук сезгә үзенең китапларын бүләк итәргә кушты. Мин инде әлбәттә шушы әманәтне җиткерәм. Менә аның китаплары, бер китабы Шайхи Маннур премиясына лайык булган, икенче китабы Сажида Сөләйманова премиясы иясе булып, менә шуның өчен сөенеп, матур иттереп иҗат итеп ята ул безнең Рухия ханым. Шуңа Алга да шулай иҗат итәргә язсын. Рәхмәт. Бүләкләрне тапшырдым Рухия. Инде менә инде бу татлы, тәмле ризык безнең пәхләва дип атала. Пәхләва ул, мин карап торам, башваткыч тапшырында инде моның ризыкларны бик сирәк куйганнан соң, тукталып мин әйтәм, бер башваткыч тапшыруын Альбин апа, әйдәгез әле пәхләва белән сыйлык дип менә Альбин апа пешереп Рәхмәт. пәхләва алып килдек сезгә, күчтәнәч итеп, чын күңелдән, чын йөрәктән авыз итәм. Шын күңелдән тәмләп ашарбыз. Рәхмәт сезгә. Бер балл. Менә безнең Сөләй авылында минем бик якын туган апам бар. Аңа әле менә яңа 85 яшь тулды. Ул бик тәмле итеп менә шундый бавырсаклар пешерә. Аның тәмлелеге телеңне йотарлык. Инде мин үзем берәр күчтәнәч әзерлим дигән юк. Менә Зөлфиятны бик яратып карыйм, аларны тапшыруын. Менә төшне үзем пешереп җибәрәм дип сезгә менә шушы бавырсакны Күңел җылысы белән пешергән бавырсак. Зур рәхмәт сезгә. Килеп бириште. Рәхмәт. Бер балл. Әлеге күчтәнәчләр. Рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Әйдәгез алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Сулдан уңга 7нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Сау сәламәт. Сихәт. Беренче булып Райла ханым басты. Сихәт. Дөрес җавап. Сихәт. Дөрес. Җәлил бистәсе турында сөйләгез әле. Иң беренче Җәлил бистәсендә 2 этажлы коттеджлардан башлаганнар. Шулай бит Гүзәлия? 2 этажлы коттеджлар, оннан соң инде менә мәктәпләр, мәдәният сарайлары, 4 этажлы, 5 этажлардан соң һәм 2 безнең 9 этажлы бар. 9 этажлы. Бу горурланып әйтә торган. Горурланып. Шундай. Анда менеп, иң өскә Бездә хәтта лифтлы өйләр бар. бар. Шуңа күрә бик рәхәтләндек, канәгать булып яши безнең Җәлил бистәсе. Шуңа күрә Аллага шөкер дип. Шулай булып яшәргә язсын. Рәхмәт. Чираттагы сорау. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Бизәнү өчен кулланыла. Нәрсә икән бу? Калфакларны бизәү өчен кулланыла торган әйбер. Кем төймәгә басты? Мин бастым. Әйе. Сәйлән. Дөрес җавап. Сәйлән. Дөрес. Сәйлән. Ул юкка гына сәйләнгә Соң. басмады. Чөнки безнең Җәлилдә иң беренче оешкан сәйлән ансамбле бар һәм Рәйләбез шушы сәйлән ансамбльнең солисткасы. Солист, әйе. Ул бик күп конкурслар, смотрлар лауреаты. Шуңа күрә инде безнең Җәлил сандугачы, без аның белән горурланабыз, рәхәтләндереп, тыңлыйбыз җырларын без аның. Шуңа күрә без бары тик Рәйләсен уңышлар телибез. Һәм без инде Райла ханымны беләбез, яратам дип исемләнгән җыры. Аша бит. Шуны да сорыйм әле. Безнең коллегабыз Ләйсәнә Садриддинова белән ошатучылар бар бит инде, ошатучылар бар. Ошатучылар бар гына түгел, бик күп оныклары хәтле бөтенесе. Әби чыкты дип бәләкәй чагын әле мин ул вакытта Ләйсәнәне белмидерем. Иң беренче миңа опа шалтыратты. Апаем, телевизорны оч әле тизрәк диенде. Мин ачтым да үзем дә була карап торам. Чыпчынап мин инде булай кырыйга бурылса да мин алга караса и кул булгап сөйләгәннәренә хәтле мин. Үзе белән күрештегез бит инде сез. Әйе, шуннан соң инде без менә шулай региональный сабантуйларга йөрибез инде. Шунда Тольятти шәһәренә бардык та, киенеп әзерләндек бәйрәмгә, сабантуй бит инде. Сәхнә, менә сабантуй башларга тора. Карыйм сәхнә кырында матур национальный костюмнарны киеп, Ләйсәнә тора. Мин беренче күрү бит инде, мин бардым да, Ләйсәнә дим инде. Ул миңа бурылда кызыр, потом соңрак ди инде. Шуннан яра мен бурылып киттем. И ул бәйрәмне башлап җибәрде. Ул алып баручы иде, сабантуйны алып баручы иде. Бик вакытта юк. Шуннан бу үзе минем янга килгәндә, менә
өзімні қуып жіберген кебек болдым да. Біз андан соң ушулай бик якындан дуслашып кеттік. Қозанға келгендік біз Ғабдулла Тоқайының туған күнінде. Шу Қозандағы бүтін телевизорда көрініп тұрған элитасы бар енді бүтінісі білән миңа келелер де сіздің тапшырығыңызды қарайбыз. Рәхмет, молодец, мені мақтайлар, мен башта жоқ, мен лейсене түгіл деймін де, ышанмайлар анда. Рәхмет, рәхмет дей аша. Рәхмет. Мен бек сүйінем, лейсенені оңышлар тілеймін, лейсенеге. Сәлем, лейсене. О, міне бе, нефтчі операторының ішін неден ғибарат? Біріншіден отопление, жылылық береміз, жылылық шілтері. Оннарсын нефт ішкерту үшін пар береміз основной. Біздің пар білен нефтіні бірінші ішкертіп жіберелер, судан ойыралар. Тауыш миынан да ол? Онда тауыш, насослар ішлей, задвижкалар бұрабыз, усилителлерді көтеріп жүребіз. Шул тауышны босыр үшін қышқырып жырлап, репетиция основной шында енді. Бүгін жырлайбыз ма? Жырлайбыз. Айдағыз. Yumuşak miken canıyımdan kulları Salavat küberek ebek ana yürüyen yolları Akçabat'ta yok şabat'ta başı kıyıp Sızlıp gitken kuaramayıp nişi gübersin kıyıp Akçabat'ta yok şabat'ta başı kıyıp Sızlıp gitken kuaramayıp nişi gübersin kıyıp Üter gider birge bululargay nijiter Oppak miken, yumuşak miken canıyımdan kulları Salavat küberek ebek ana yürüyen yolları Akşabat'ta yok şabat'ta başı kıyıp Sızlıp gitken kuaramayıp niçe gübersin kıyıp Akşabat'ta yok şabat'ta başı kıyıp Sızlıp gitken kuaramayıp niçe gübersin kıyıp Райламаннан абығалығы жүр үшін бір бал бүлікке рахмат. Өте бар экранға. Істанасқа 3-ші сан 5 харифтен тұрған сөз. Жіп ірләгіш жайланма. Тимәге басты бірінші болып Гүзәлия ханым һәм? Ұршық. Дұрыс жауап, ұршық, дұрыс. Сіз Ақ Қалпақ ұйышмасы жетекшісі. Көп ме жетеклесін қар, көп уақыт ұзды? 1 ел була. 1 ел була. Былтыр март айында шулай өзебезнең бистәбезнең активистлары, укытучылар, безнең культура мәдәният хезмәткәрләре белән Нәүяин менә безнең алдан җигелеп баручы
сөйләштек дәген, без җитәкчеләребезгә кердек. Мөрәҗәгатны инде күтәреп алдылар. Райондагы җитәкчеләр белән сөйләшеп, алар килделәр, аңлатып, менә оешканыбызга 1 ел була матаенда. Аккалфак хатын-кызлар оешмасының төп бурычы бит инде аның безнең телебезне саклау, гореф-гадәтләребезне балаларга җиткерү, милли ризыкларыбызны яшьләргә җиткерү, балалар белән байтак эшләргә туры килә. Шулай ук менә узган елны беренче балалар бакчасының 55 еллыгы булды. Biz zorlab үткәрделәр, аның җитәкчесе монда, минем киленем. Таныштырып китегез әле, әйдәк җанатарлар белән, барысы белән таныштырыгыз әле. 2 киленем, 2 канатым утыра менә. Сәлам кызлар. Баса кызым Казан шәһәрендә яши. Үземнең минем 2 туган апам, Венера апа Казан шәһәрендә яши. Минем классташым Якупов Ришат 6 ел бергә укыдык Миҗарабаш мәктәбендә. Шулай ук минем менә булар Аккалфак кызлар бик актив, кызлар бик талантлы. Шулай ук безнең инде буса тоже Аккалфакның ул шифаханәдә, больницада эшли. Җанаталарым арасында шулай ук менә Лилия Нурын ул беренче мәктәптә безнең укытучысы, татар теле әдәбияты укытучысы. Минем Аккалфак оешмасында иң актив кызларның берсе, ярдәмче, алар белән бик күп мероприятияләр үткәрәбез без. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хош киләсез. Гореф-гадәтләр дидек, тел дидек, әйме? Яшь гаиләләр белән эшлисезме? Менә әле планыбыз бар, эзләнү өстендә, нәрсәдер үзебезгә кулайрак, нәрсә яңарак дип әйтим, менә шуларны кертеп, алга таба планнарыбыз бар инде, Алла бирсә, алай кызлар да бик актив. Яхшы, рәхмәт сезгә, бик зур, дәвам итәбез. Сулдан уңга 6-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Рөстәм Сүлти иҗат иткән шигырьдә төшеп калган сүзне белергә кирәк. Бармаклары белән гүя нәрсә телләрен саный, берсен ала, берсен куя. Беренче булып Раилә ханым тимәгә баш. Гармун. Гармун дөрес җавап. Гармунда уйный беләсезме? Не уятырга, ул бит гармонист. Уйный беләсезме гармунда? Әйе, Нәүия безнең бик оста итеп гармунда уйный. Әйе, аның шу ансамбле бар, ансамбльдә хатын-кызлар ансамбльдә бар, гармунчылар конкурсы оештыра, гармунчылар конкурсы оештыра, төрле регионнардан киләләр гармунчылар. Мен инде үзебезнең мәдәният сараенда оешкан дуслык ветераннар ансамблен җитәклим. Бездә инде иң өлкәне 83 яшьлек апабыз бар. Яңа гына пенсиягә чыкканнар да бар. Менә шулай итеп, уннан артык ана 20-не җыеп булмый бит инде, бит. Аның бит нәтиҗәсе булсын. Шуңа күрә 18-9 менә шулай ансамбль апаларыбыз белән без төрле җирләрдә чыгыш ясыйбыз. Былтыр Балкыш фестивалендә җиңү яулап кайттык, Казанга килдек, җырлап кайттык. Һәм инде минем гармончылар ансамбле бар. Яткәр гармончылар ансамбле. Бер гармончыбыз биредә, менә Ришат, минем ансамбльнең гармончысы ул. Бергә эшлибез иңнегә куеп. Әлеге ансамбльдә үзегез дә уйныйсыз инде алай булгач? Уйныйм инде. Үзем дә уйныйм. Каян өйрәндегез? Белмим, күршеләргә кереп өйрәндем инде мин. Бала вакытта. Гармоным да булмады. Куып чыгармага шәһәр. Куып чыгармадылар. Күршеләремә мең рәхмәтлемен. Мин чынлап та мине аңлап, менә шулай бу бала акыртып утыра инде дигәннәрдер, нәрсә акырта инде бу дигәннәрдер әйбит. Беркемнең күршеләренең берсе сүз әйткәннәр булмады. Мең рәхмәтле мин күршеләремә, үз апаларга, Флора апаларга. Шуңа күрә инде бүген көндә дә гармон уйныйбыз, гармонны үз итәбез, балалар белән менә уйнагыз гармоннар үткәрәм инде мин ел сайын менә былтырда булды ул. Оннан алдагы елда да бу инде безнең Татнефть финанс ярдәм күрсәтеп, мәдәни мөхит дигән менә шуның кысаларында сыйган мәдәни чаралар безнең, шунда ук безнең уйнагыз гармоннар үтә инде. Төрле җирләрдән киләләр инде, төрле районнардан да киләләр. Без моны конкурс итеп үткәрмибез. Фестиваль тибында кеше күрсен, белсен, бәләкәй балалардан башлыйбыз, өлкәнрәкләргә күчәбез, өлкән яшьтәгеләргә аннан соң бәләкәй балалар менә үзебезнең Җәлил сәнгать мәктәбендә Рәмзия Юзлубаева дигән бер хатын кызыбыз бар, бик тә талантлы, ул менә балаларга гармон серләрен өйрәтүче менә укытучыларның берсе. Шуңа күрә аның балалары катнаша, менә шулай итеп балалардан башлап өлкәннәргә күчәбез, гөрләп яшибез, рәхәтләндереп, җырлап яшибез. Амин, шулай яшәргә язсын. Зур рәхмәт. Өстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк. Кыйнаш. Сугыш. Дөрес җавап, сугыш. Дөрес. Без бит бөек җиңүнең 75 еллыгын быел бәйрәм итәбез. Музейларыгыз,
бармы? Бик Ватан соғышына қағылышлы, бәлки башқа музейларыгыз бардыр. Бірінші мектепте бик матур, бик іштеліклі музейлары бар аларның. Шулай ук Қызметтану музейінде Муса Жәйіл залы бик зоранда. Біздің бітәлі соғышта қотташқан Муса Жәйіл білен бірлікте болған Зинас Хасанов бар. Иске Кешір ауылда туып өскен егет. Урамда мына бульвар быйыл ашылды. Ол бар енді біз оны быйыл яңартылып зур айтып қойылған бульвар. Онда шушы жәйлішілерінің турында әзме қысмы язылған, һәм шигырьләре қойылған. Буы белән бик матур, менә шулай яктыртылып, бик матур тора, бик күңелле шигырьләре. Мәгълүмат дәфтәре күбрәк кергән инде, аларның һәрберсенең биографиясы. Хәйкәле дә бар бездә Муса Жәлилнең. Рәхмәт, рәхмәт. Сулдан 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Ихлас күңел биреп эшли торган кеше. Нинди кеше була ул? Беренче булып Гүзәлия ханым тимәгә басты. Тырыш. Ничек? Тырыш. Тырыш, дөрес җавап. Тырыш. Тырыш, уңган халык яши безнең Җәлилдә. Шулай ук тырыш шишмәләре бар бездә, әүлия шишмәләре бар, яшьлек шишмәләре бар. Шулай бит, культура шишмәләре бар. Без гомумән Нефтчеләр төбәге шишмәләр белән дан тоткан төбәкләрнең берсе. Җәлил нефтнең цехлары һәрберсенә бүленеп бирелә. Алар карап торалар. Әйе, карап, чистартып, матур айтып торалар. Яхшы, рәхмәт. Алар арасында конкурста игълан ителәләр бит. Әйе. Шушы шишмәләр Шишмәләр арасында кемнең шишмәсе матуррак, түзегрәк, суы Бик тәмлерәк? матур итеп, үзенчәлекле фантазия белән кем белән матур итеп бизи, үзенең шишмәсен һәм Шигырьләр язылганында. лайык булып җиңүче. Суның анализларына хәтле язып куялар. Әйе. Утырып чәй эчәреңә, шашлык ашарга, өсте капаулы. Урыннар бар. Казаны да бар, шашлык пешерә торган җире дә бар, килгенә. Давам итәбез алга таба. Чираттагы сорау Сулдан 8-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Ял итү өчен зур бакча. Райла ханым. Парк. Әйе, дөрес җавап. Парк. Дөрес. Сез әйтеп киттегез бит әле, бит парклар безнең яңартылды дип. Зур матур паркыгыз бар. Тагын нәрсәләрегез бар? Бассейн, боз сарайлары, стадионнар. Бөтенесе бар. Бассейн, спорт комплексы бар, больницабыз бар безнең, лыжа базабыз бар, футбол уйнарга футбол уйный, хоккей уйнарга боз сарайыбыз бар. Әйе, санаторийда ял итәләр безнең Россия күләм яраклардан килеп, үз итеп безнең Бик ерак шәһәрләрдән дә киләләр икән, Владивостоклардан, Россия шәһәрләреннән бик кызганычка каршы картлар йорты да бар. Кемдер мохтаҗ бит инде ул, мәсәлән, ярдәмгә дә шуңа. Алар андый йортларыбыз да бар, өлкәннәргә менә мохтаҗларга ярдәм полысы торган безнең шундый инвалидлар һәм картлар йорты да бар инде. Шунда барып, шулай концертлар куеп, аларның күңелен күтәреп, шайтып яшибез инде. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Өстән аска 10-нчы сан 8 хәрефтән торган сүз. Дәвалау йорты. Навия ханым. Шифаханә. Дөрес җавап. Шифаханә. Әлеге шифаханә сезнең Җәлил исемен йөртә? Әйе. Шулай бит? Әйе. Җәлил исемендәге шифаханә дип бара бит инде ул. Ял итүчеләргә карашны күрсәгез, шул хәтле якты йөз белән каршылыйлар. Матур мөгаллимә, анда шундый рәхәт атмосфера. Шунда барып концертлар куябыз дигән Әйе, ондай. Менә безнең сериялар. Концерт куйган арада инде үзегез даваланып та китәсез. Нәрсәләр белән давалыйлар? Азикирет белән давалыйлар. Бөтен кешенең буыннары, аяк буыннары, кул буыннары шулар белән азикирет җылытылган азикирет куеп, Махсус сулый торган бүлмәләре дә бар аны теге. Әйе, азикирет куеп давалыйлар. Бик Бу азикирет дигән әйбер шул нефт белән бәйле әйберме ул? Шулаймы? Җанатарлар шулай дип башлар. Әйе, шуны пластилин кебек ясалган инде. Буыннарыгыз авырса, димәк, бара аласыз Җәлил бистәсенә һәм әлеге шифаханәдә дәваланып кайта аласыз, иптәшләр. Әйдәгез дәвам итәбез алга таба. Сулдан уңга 12-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Дус, юлдаш, иптәш мәгънәләренә ия ират исеме. Ул А белән дә әйтелергә мөмкин, Ә белән әйтергә мөмкин, ахырында калынлык билгесе куелырга мөмкин, куелмаска мөмкин. Менә шулай дип. Нәвия ханым, ничек? Шафиq түгелме? Шафиq түгел. Рафиq бит. Соң әлбәттә, Рафиq. Безнең Җәлил
бирлеге башлыгы Рафик Азгам улы. Менә бит. Әйдәгез әле үзен чакырыйк. Рафик Азгамович, рәхим итегез. Җәлил бистәсе исеменнән, үзебезнең район башлыгы, Сарман район башлыгы Фәрит Навирович исеменнән кайнар сәлам. Без үзебезнең юбилейларны үткәрдек. 55 ел үзебезнең Җәлил бистәсенә һәм 60 ел үзебезнең градообразующий предприятие безнең бар инде НГДУ Җәлил нефть. Күп эшләр эшләнде. Зур рәхмәтләр әйтәсе килә үзебезнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка, үзе ачып йөрде үзебезнең яңа төзелгән объектларны һәм матур иттереп кенә бәйрәмне үткәрдек. Шул юбилей хөрмәтеннән безнең инде менә 2 китап чыгардылар. НГДУ Җәлил нефть. Аның җитәкчесе Марик Шаевич Каюмов, ул менә шушы 2 китапны сезгә бирергә кушты. Шуны тапшырам. Зур рәхмәт. Безнең Җәлил бистәсендә Җәлил шаткалары исем атап йөргән шагыйрьләребез бар. Аларның менә чыккан тоже китабы, шул сборниклары, шунысын тоже тапшырам сезгә. Зур рәхмәт. Шуның бер Зур рәхмәт. Таныш булыйк без Җәлилдән. Җырлы Сарман ягыннан безнең яклар иген иткән нефть белән танылган. Нефтчеләр нефть яулый, төзүче йортлар сала. Безгә исә баш ватмыйча матур яшәргә кала. Сезгә ТНВ каналының баш ваткыч тапшыруына махсус әзерләнгән күчтәнәчебезне кабул итеп алыгыз. Баш ваткыч дип тә язылган. Зур рәхмәт сезгә. Кызлар, баш ваткычның яртысын чиштек. Кем күп бал туплады соң әлегә? Нәвия Гатиятуллина 3 бал. Гүзәлия Гарипова 5 бал. Һәм Раиля Маннанова әлегә 7 бал. Давам итәбез алга таба, икенче яртысын башлыйбыз. Өстән аска 11-нче сан 8 хәрефтән торган сүз. Татар халкының борынгы бәйрәме. Беренче булып Нәвия ханым. Сабантуй. Дөрес җавап, Сабантуй. Сабантуй дигәннән безнең шушы матур бәйрәмне безнең Нәвия алып бара. Сабантуй бәйрәмнәрен, әйе, татарча сөйләмне Нәвия алып бара, Сабантуйлары. Афәрин. Сулдан уңга 13-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Ул кызгылт сары төс белән билгеләнгән, димәк, авыр сорау. Җавап тапкан кешегә 2 балл бирелә. Төрле материалларны эшкәртү өчен сәнәгать өлкәсендә кулланылучы машина. Раиля ханым. Станок. Ничек? Станок. Дөрес җавап, станок. Дөрес. Өстән аска 14-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Роберт Миңнуллинның шигырендә төшеп калган сүзне табырга кирәк. Һич тә күңелем ачылмаслык эшем пошса. Әле мин укып бетермәдем. Әйе, Гүзәлия ханым. Китаптыр инде. Үз-үземне күрә алмыйча рухым төшсә, шул вакытта мин кулыма Китап алам. китап алам. Аның изге сәхифәләрен аттарам. Китапханәче булгач, шундук шушы сүз яшерелгәндер монда дип уйлап куйдыгыз, әйме, Гүзәлия ханым? Библиотекада кергәчтә түрдә язып куелган китап ачып, кырына Тукай рәсемен ясатып алган художниклардан и шушы сүзләр язып. Шушы сүзләрне. Кергән бер Кешеләрдә дә күрә торган. ул һаман да тора әле. Менә китапханәче булып эшләгәнсез гомер буе, әйме, тагын ниләр белән яраткан шөгыльләрегез нинди? Гүзәлия күп кырлы талант иясе ул. Ул Тора, эшләрне хатын-кыз инде ул пешерергә оста. Гүзәлия, сине мактыйбыз. Әйе. Шигырьләрне бик матур укый ул. Әйе. Шуңа күрә Гүзәлия бүгенге көндә иң яхшы әни, иң яхшы әби, иң яхшы кайнанай, иң яхшы тормыш иптәш. Менә, Гүзәлия ханым, бүген нинди иҗади бүләк алып килдегез? Менә минем бик талантлы классташым бар, Ришат Якупов. Минем өчен ул җырласын әле. Ришат Якупов. Тыйынга килеп тәген җырласын. Рәхмәт итегез. Amalı kişi tosmalardan
yağılayak bunlar. Nindiki bu əllərində dönüb qalğan qarnlar. Ey tahavulımı qoydasınmı, mən qoydasın ey turam. Oğlaq ili həm qarımını, yaşılığımını sağınam. Ey tahavulımı qoydasınmı, mən qoydasın ey turam. Oğlaq ili həm qarımını, yaşılığımını sağınam. Aval kişenik sana mantı, günelem nuşnik şulay. İtürende tahalyan garmın, mın sağınıp zar yılay. Ey tahavalım koydasın mın koydasın ey turam. Oğlaq ile hem garmını, yaşılığımını sağınay. Rishad Yakupov bizning Go'zala xonim bir ball olib keladi. Zo'r rahmat. Rishad afandi bizning san'atga yaqin kishi. Aytib o'ziga shuni da aning bir tug'an abisining malai bugungi kunda G'aliaskar Kamal ismidagi Tatar Davlat Akademiya teatrining direktori Ilfir Yakupov. Suldan unga 19-son 5 harfdan turgan so'z tashqi ko'rinishi bilan ko'ngilga lazzat bera. Nindi degan so'rovga javob beradi. So'z Şiber tugulma. Durust javob Go'zala xonim. Shiber. Suldan unga 21-son 6 harfdan turgan so'z. Şiir o'qim, avtorning ismini bilirga kerak. Поселогым doni gullar bo'lib xizmat bilan birga urildi. Jalil kibik botir menim xalqim, Jalil kibik shi'riy ko'ngilli. Hamma yo'qarim. G'afifa durust javob. Aznaqay rayonining Tarxan avulunda tug'an bugungi kunda Jalil bistesinde yashab ijod etdi. Sibbuq Rafiqov premiyasi laureati deb aytdingiz Aybek. G'afifa G'affarova. Durust. G'afifa G'affarova. Biz sizning jonatarlar bilan tanishmadik. Tanishtirib ketingizlik. Kimlar sizning uchun jonata bugun? Mening bunda o'zimning ko'proq ansamblga yurgan qizlarim, do'stlarim, Zuhra xonim bilasiz, boshvatqish topshiruvida endi qatnashdi. Jalilning eng usta pishikchisi, osh suv ustasi. İlüze, dostum, ansamblimde yürüy. Albina Paşlayık bizden ansamblde. Hizmettaşım Adile. Selam. Liliye benim ansamblli kızı. Hizmettaşım Serina. Başlığımız Rafik Esenbulu. İyi. Hizmettaşım Aygül. Hem dostum Zübeyde. İsen misiniz? Hoş geləsiniz, rahmet geliyorsunuz için. Rayla Hanım siz de tanıştırıp gittiniz jonatarlar bilen. Benim bunda ijatlar dostlarım, İldar bilen İlmira Bikmator jırşı kız, İldar indi bayançı. Bayanda gördük biz anı selamlar. Şulayık benim ahiretim, jon dostum Zile, şulayık Bikmator jırşı, onun yetteşi İlgiz. Bunda indi benim tuğan opalarım, Olsu opa, Rumiya opa kulağında bu kağızalı. Esiyer. Bısa benim bir tuğan opayının xotuna Leyle. Hem indi bir tuğan opamның kızı, benim plемянница Elvira. Selam barınızga da. Elvira bilen birge Tagraz Energo Servis'te işleybiz. Mena ol şuşunda şuşu bloknot gündelik mena ruşka bilek etip alıp keldi. Rahmet ana, rahmet. Reylagina maqtangana tugul, menikiler şulayık motor jırlılar, Serina jırlı, Zübeyde dostumda, jırşı şulayık medeniyet hizmetkari. İjadi kişiler bunda bugün, değil mi? İstenasqa 15-son 5 harfdan turgan so'z, xotin qiz ismi. Ne aytib qo'yayım? Aytыңыз. Haniye? Yo'q. 4 yilli qizi, bek motor jırlı. Neviye. Durust javob Neviye. O'zingni boshvatqishda tobu rahatmi? Gül ellerine şap gittim. Nindi hisler bileb aldı. Şunday жылы hisler şınapta. Suldan unga 16-son 4 harfdan turgan söz. Sinonimi kerak.
шошыну. Мен сізге Мирхади Разовның «Сарман алмағышлары» деген шиғырын оқим. Әлігі сөз анда бар. Майлар жетсе туған яққа тарта сағыш, тарта мұң. Нинди язларын сағынып, сарманыма қайтамын деп yazған ол. Ярсу. Дұрыс жауап, Ярсу. Мына шошы көңіл ярсыған вақытта бір жыр жырлап кетсек, Әйбәт булырый ма? шәп болыр ел, айдағыз әлі. Әйдә. Mırzaya şeşek ata bir vakit kına Kışlar ötüp yazılar kayta bir vakit kına Kükreklerden kışlar bir vakit kına Yarsı taşkın gibi şakılar bir vakit kına Balıma kibik matır şakılar bir vakit kına Bir vakit kına Balalar üstelgen vakit bir vakit kına Kanatlar yanarkan vakit bir vakit kına Kükreklerden kuşlar bir vakit kına Yarısı taşkın gibi kışaklar bir vakit kına Alıma kibik matur şaklar bir vakit kına Bir vakit kına Нәуия Ғатиятуллинаға бір бал әлігі жыр үшін рахмет. Істен асқа 17-ші сан 5 харифтен тұрған сөз. Сахабиева Шарифуллина. Зөһрә. Бірінші болып Райла ханым басты демегі. Зөһрә дұрыс. Татарстанның халық артистлары. Солдан онға 20-ші сан 5 харифтен тұрған сөз. Кіші яки хайван әғзасы. Райла? Йөрәк? Дұрыс жауап. Йөрәк. Йөрәк. Йөрәк пәрәләрігіз турында сөйләп кетігіз әлі. Балалар үстірәсіз бет енді. Менің bir улым бар, Руслан исемле кызым Айгөл. Олар икесе дә икешәр бала. Bir малай, bir kız üstürerler. 4 onugum var bugünkü günde. Allah dirse, oyuna, iyin ayına ol toplarga turalar. Mına ikisi de üçüncülerin küteler. Eyvət. Min balalarımdan, köylerimden de, kilinimden de bik uğundum. Kudağılarımda bik oşıklar, bik rahatlar. Minden de bәхетле kişi yok bugünkü günde. Oy, amin şolay geçerge yazsın barımızға da. Нәуия ханым сізді? Бірден бір қызым бар, бірден бір күйеуім бар, бірден бір ұнығым бар. Әліге. Гүзәлия ханым сіздің? Менің 3 балам бар. Субханалла. Қортырақ болғанға шылайдыр енді. 2 қыз, 1 малай. Малайларым башлы күзлі Аллаға шүкір. Міне 2 келіндерім андалып келдім. 3 ұнығым бар. 1 қыз, 2 малай ұнықларым. Алла берсе, жайға бүгін биыл тағы бірау болырға тұра менен. Алла берсе. Келінлерімнен түпітті бүгін Аллаға шүкір. Қызағиларымда бүгін бек тыныш, бек рахат, бек тату бірден болып яшайбыз бірге. Ол кірмеген күні өпкәлесі де келе, әр күні кірелер. Қызым мұнда тұра, малайлар өзіміз білен, ikisi de nefettaşı, nefet tarmağında şiler. İptaşım bilen ikimiz tыныш қана yaşayып жатабыз. Берсін Құдай яқшы кел. 2 сөзге жауап табасы қалды иптәшләр. Сулдан онға 22-ші сан 6 харифтен тұрған сөз сандуғашылар жері. Райла ханым. Сарман. Дұрыс жауап Сарман. Үстен асқа 18-ші сан 5 харифтен тұрған сөз біту азағына жету. Бірінші бұл Гүзәлия ханым. Tamam. Дұрыс, тамам. Кем көпмі бал топлады екенсің қазір? Нәуия Ғатиятуллина бүгін 8 бал.
Güzeliye Garipova 9 bal. Hem Raila Mannanova bugün 12 bal. Kışlı alkışlar ve Neviye Hanım sizni şakırabız. Rahim etiniz. Eyda güzeli. Bəxtli sınap qarayğalı. Mine sizge şor. Qaysı sandığa çörəsiz, şul sandığı bulak sizniki. Beş sanı. Tataristan Yağasır Radio Kompaniyasından başvatqış tapşırığından istelikке bulakka sizge fen. Rahmet geliyorsunuz için. Мен енді барлық сәлемләрімні ең элек тормыш иптәшем Илдусқа, балаларым, қызым Регина, күйеуім Нияз, ұнығым Рияз, қадағыйым Зөһрә, қадам Ғаяз, туғаннарыма, қойнанам Фәриде, ир туғаннарыма, өзімнің туғаннарыма, көрші күләнге, ғымымен біздің телевидениені қараған барлық тамашашыға, туған яғым Башқұртстан, Дүртиліме, Бейіктауым, ауылдашларыма, туған апам Замираға, туғандарыма көп-көп сәлем. Рахмет сізге. Хамиде, рахмет. Тімнің ең ұлысы шулайық. Өзі біздің Сарман муниципаль районының хакимият башлығы, Хыснуллин, Фәрид, Мінәуир ұлына, һәм барлық жетекшілерге, міне бізге шондай мүмкінлік бергендер үшін. Рахмет. Рахмет. Güzeliye Hanım sizni шақырабыз. Кіші алғышлар білән, рахим етіңіз. Әйді güzeli, сіздің біләнді. Шарны шиіртіп қарайғалы, қайсы санға түшір екен? Жейді саны. Татарстан Yağasır Radio Kompaniyasынан başvatқыш тапшырынан истәлікке бүләкке біздің ойыншыбызға мына шындай шәп үтік, пар білән үтіклей тұрған. Сәлемләрімне үйде қалған тұрмыш иптәшім Маратқа, әнем янында бүгін күнде әнемні қорап, оның янында тұрған Мүсәуір апаға, Зүлфиеге бек зор сәлемләрін жіберем. Шулай ук бүгін күнде Иракта эшләүче Илдар улыма, балаларыма, туганнарыма, Шалыда яшәүче туганнарыма бик зур сәламнарымны җибәрәм. Шулай ук бик зур рәхмәтебезне белдерәбез менә җитәкчеләребезгә. Транспортта безне Ирак юлына якын иттереп шунда алып килделәр. Җанаталарыма бик зур рәхмәт, бердәм булып мотор итеп шулай килеп тордылар. Бик зур рәхмәт. Һәм тапшыруыбызда иң күп бал туплаган Раила ханым. Татарстан Yağasır Radio Kompaniyasынан başvatқыш тапшыруының жеңушісіне бүләкке мультиварка. Бұл сіздікі. Рахмет. Һәм тапшыруыбыздың қағидалары бойынша иң күп бал туплаган ойыншыға супер ойында катнашу мөмкинлеге бирелә. Супер ойында экранда биреләчәк татар халык мәкале, аның бер сүзе генә ачык була, калганнары ябык. 1 минут вакыт эчендә әлеге мәкаләне сүзен сүзгә әйтеп бирә алсагыз, бу мультиваркада сезнеке Татарстан Yağasır Radio Kompaniyасының төп бүләге автомобиль сезнеке булачак. Ләкин әйтеп бирә алмасагыз, ялгышсагыз, бу машинада урынында кала, бу мультиваркында кире урынына куялысы була. Мен инде шундый калын китаптагы мәкаләләрне китапханага барып укып, бер атна укып, ятлап караган идем, ятлап бетерә алмадым. Аны укысам да ятлап бетереп булмый. Бик авыр аның мәкаләләре шуңа күрә мин аңа алынмыйм. Мин бүген йөреп торган машинам бар әле, Аллага шөкер. Исән-сау йөрергә насип булсын. Шулай. Мин уйнамыйм. Яхшы, башватқышның җиңүчесе Раила Маннанова. Иң беренче үземнең ялгызы 3 бала үстергән Газиз әниемә кайнар сәламне җиткерәсем килә. Ул инде бик кайгырып мине карап тора торгандыр зәңгәр экраннардан. Рәхмәт, әнием, бик яратам сине. Шулай ук балаларыма, оныкларыма, кодагыйларыма, күршеләремә, хезмәттәшләремә һәм Иракта яшәүче, Үзбекстанда яшәүче Ирак туганнарым бар. Аларга да кайнар сәламне җиткерәм. Мин сезне яратам. Барыгызга да кайнар сәлам. Зур рәхмәт. Әйдә, озатып куям. Шуның белән, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең башватқыш тапшыруы ахырына якынлашты. Җәлилләргә кайнар сәлам һәм рәхмәт сезгә килүегез өчен, мотор уен күрсәткәнегез өчен. Алга таба да очрашып торырга язсын.
Biz sağollaşabız. Kelесі ұшырашуларға kadar dostlar. Исән-амин болыңыз.